Занятие 6. На 6-м занятии вы узнаете, как пользоваться формами местоимений, как спросить дорогу на улице. Мәскәү зур шәһәр. Казан да зур шәһәр. Москва большой город, и Казань тоже большой город. Кайсы шәһәр зуррак? Мәскәү әлбәттә, анда 9 миллионнан артык кеше яши. Который город больше? Конечно, Москва. Там живет более 9 миллионов человек. Син кайда яшисең? Мин Пензада яшим. Ты где живешь? Я живу в Пензе. Аның күзләре нинди төстә? Какого цвета его глаза? Аның күзләре кара. У него черные глаза. Сергейның шәше кара, а Валераның шәше җирән. У Сергея волосы черные, а у Валеры рыжие. Виталий Сергейдан озынрак. Виталий выше, чем Сергей. Мин абыйдан 2 яшькә яшьрәк. Я младше своего брата на 2 года. Әти әниемнән 2 яшькә олырак. Отец старше матери на 2 года. Казан Мәскәүгә еракмы? Әйе, ерак. От Казани далеко до Москвы? Да, далеко. Казаннан Лондонга еракмы? Әйе. Казаннан Мәскәүгә карата Лондонга кадәр ераграк. От Казани далеко до Лондона? Да. По сравнению с Москвой, Лондон от Казани дальше. Тукай музее кайда урнашкан? Где находится музей Тукая? Бауман урамына ничек барып була? Как можно пройти на улицу Баумана? Ирек мәйданы еракмы? Далеко до площади Свободы? Бу автобус үзәккә барамы? Этот автобус едет в центр. Автобусның тукталышы еракмы? Далеко до остановки автобуса. Мин Казаннан түгел. Я не из Казани. Миңа кая таба барырга? В какую сторону мне идти? Камал театрына мин дөрес бараммы? Я правильно иду в театр Камала. Мин Карл Маркс урамын эзлим. Я ищу улицу Карла Маркса. Метро станциясы моннан еракмы? Далеко до станции метро. Сез адресны яза алмассызмы? Вы не можете написать мне адрес. Бу мәйдан ничек атала? Как называется эта площадь? Бу нинди урам? Это какая улица? Гафу итегез, Муса Джалил урамына ничек барып була? Извините, как можно дойти до улицы Мусы Джалиля? Мине бу адрес буенча илтмәссезме? Не отвезете меня по этому адресу? Минем кунакханәм Татарстан урамында урнашкан. Моя гостиница находится на улице Татарстан. Алдан уңга, аннары сулга барыгыз. Идите сначала направо, потом налево. Моннан вокзалга еракмы? Отсюда далеко до вокзала. Мин Төркия вәкиллегенә ничек үтә алам? Как я могу пройти до турецкого представительства?
А теперь прослушайте эти татарские словосочетания и предложения без перевода, повторяя их за диктором. Постарайтесь их понять. Мәскәү зур шәһәр. Казан да зур шәһәр. Кайсы шәһәр зуррак? Мәскәү әлбәттә. Анда 9 миллионнан артык кеше яши. Син кайда яшисең? Мин Пензада яшим. Аның күзләре нинди төстә? Аның күзләре кара. Сергейның шәше кара, ә Валераның шәше җирән. Виталий Сергейдан озынрак. Мин абыйдан 2 яшькә яшьрәк. Әти әниемнән 2 яшькә олырак. Казан Мәскәүгә еракмы? Әйе, ерак. Казаннан Лондонга еракмы? Әйе. Казаннан Мәскәүгә карата Лондонга кадәр ераграк. Тукай музее кайда урнашкан? Бауман урамына ничек барып була? Ирек мәйданы еракмы? Бу автобус үзәккә барамы? Автобусның тукталышы еракмы? Мин Казаннан түгел. Миңа кая таба барырга? Камал театрына мин дөрес бараммы? Мин Карл Маркс урамын эзлим. Метро станциясы моннан еракмы? Сез адресны яза алмассызмы? Бу мәйдан ничек атала? Бу нинди урам? Гафу итегез, Муса Җәлил урамына ничек барып була? Мине бу адрес буенча илтмәссезме? Минем кунакханәм Татарстан урамында урнашкан. Алдан уңга, аннары сулга барыгыз. Моннан вокзалга еракмы? Мин Төркия вәкиллегенә ничек үтә алам? Прослушайте контрольный текст. Повторяйте за диктором и поймите. Август айында без Казанга бардык. Казан бик борынгы шәһәр. 2005 елда аның 1000 еллыгы булды. Аның тарихы бик бай. Бүгенге көндә монда музейлар, югары уку йортлары, театрлар күп. Казанда бик күп бөек шәхесләр яшәгән. Казан татар мәдәниятенең үзәге. Монда күп татар язучылары, шагыйрьләре яшәгән. Алар арасында Габдулла Тукай, Фатих Амирхан, Гаяз Исхакый, Галимҗан Ибраһимов, Муса Җәлил бар. Хәзерге Казанда бөек шәхесләргә багышланган күп музейлар бар. В августе мы ездили в Казань. Казань очень древний город. В 2005 году отмечалось его тысячелетие. У нее богатая история. Сегодня здесь расположено много музеев, учебных заведений, театров.
Казань – центр татарской культуры. Здесь жило много татарских писателей и поэтов. Среди них Габдулла Тукай, Фатых Амирхан, Аяз Исхаки, Галимжан Ибрагимов, Муса Джалиль. В современной Казани много музеев, посвященных деятелям татарской культуры. Медениет, Сенгат, Мейдан, Бина, Сиясет, Сияси, Узек, Хайкель. Культура, искусство, площадь, здание, политика, политический, центр, памятник. Жирен, рыжий. Олдан, оннары. Сначала, потом. Урнашырга, урнашкан. Оныта, онытты. Илте, илтігіші. Одаштым. Находиться, находящийся. Забывает, забыл. Относит, отвозит. Отвезите, пожалуйста. Заблудился. Ун, сул. Унга, сулга. Таба. Буянча, Коршында. Право, лево. Вправо, влево, в сторону, вдоль, напротив. Эльбетте, гафуйтегез. Конечно. Извините.